Атна сайын сезгә яңа клиплар тәкъдим итеп киләбез. Бу тапшыруда искәрмә түгел. Яшьлек тавышында премьера карыйбыз һәм 13:20 номерына тавышлар юлыйбыз. Әйтәле миңа, кайдале син, һәм кайда йөрәмсең мин? Кайчан безнең күзләр очрашыр, ике йөрәк бер-берсен табыр. Миңа кирәк синең җылы кулың, һәрчак синең янымда булуың. Миңа кирәкми чит кеше, син минем чынга ошмаган төшем. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Йолдызлар арасында эзлимен сине, син дә шулай ук эзлә мине. Йөрәк тынычланмый сине тапмасам, әгәр мин сине күрә алмасам. Күрсәтерсең миңа юлыңны, кинәт сузарсың кулыңны. Мин сиңа эндәшермен, син минеке диярмен. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Тик башымдагы уйлар. Йөрәк тибәр синең өчен, булыр идең минем көчем. Һәрчак янәшәмдә булсаң, эндәш миңа җылымны тойсаң.